Керегез. Сәлем кызлар. Бәреңге кыздырырга таба бирегез әле. Әнә тагын берәү таба сорап кирип килә. Керегез. Исәнмесез кызлар. Рүзәл, сине эзләп кергән идем. Миннән башка 1 минутта яши алмыйсың үзең, Артур? Егетләр, әйдәгез чәй эчеп алабыз. Ләйсән бик тәмле торт алган. Ә нинди бәйрәм? Дүшәмбе. Моны бәйрәм итми булмый. Шулай бит, Артур? Егетләр, бер катта яшәгәч исәнләшеп йөрибез. Ә сезнең кайдан килүегезне белмибез. Мин Шиләбедән, Рүзәл Арчадан, ә сез кызлар? Мин Төбәннән, ә мин Пермьнән. Нинди җилләр ташлады инде сезне Казан дигән данлы калага? Без бит татар кызлары. Туганнарыбыз янына килдек. Ә менә Артур нинди максат белән килгән? Шиләбедә дә татарлар бик күп. Минем әни ягыннан кайсыдыр буында татарлар булган. Укыганда татар дусларым күп иде. Татарлар турында күбрәк беләсем. Татар телен өйрәнәсем килде. Чыннан да, Казанга бик күпләр шундый максат белән килә. Безнең төркемдә генә дә Самара, Екатеринбург, Саратов, хәтта Якутскидан килүчеләр бар. Мин үзем Мәскәүдә яки Санкт-Петербургта укырга да риза булыр идем. Ничек? Ә нәрсә? Татарлар бөтен дөнья буйлап таралган. Минем дә чит җирләр күрәсем килә. Үзегезгә карагыз. Сез дә сибелгән татарның бер газиз баласы ла. Чыннан да, Россиядагы зур шәһәрләр белән танышу начар булмас иде. Егетләр, аягыз җиңел булды.